Исмәгыйль Хаккый Бурсави. Рухел бәян. Хикәяләр һәм нәсихәтләр. Изге Коръәннең бик күп тәфсирләре бар, әмма Рухел бәян кебекләре башка мөгаен юктыр. Бу күңелнең иң нечкә кылларын да тибрәтә алырлык бик матур хикәяләр һәм нәсихәтләр җыелмасы. Әлеге әсәрнең үзенчәлеге Коръән аятләренең мәгънәсен яки шушы аятләрдән чыккан нәтиҗәләрне аңлата торган кыйссалар китерелүе. Монда искә алынган вакыйгалар уйландыра, үзебезнең гамәлләрне элеккеге кешеләрнең яшәү рәвеше белән чагыштырырга һәм гыйбрәтләнергә этәрә. Чит кеше кырына кергән үгез. Ибраһим бине Әдхәм болай дип сөйләгән: Бер заман мин хаталанып бер кешенең кырына кердем. Керүем генә булды, хуҗасы миңа: "Әй, үгез!" дип мөрәҗәгать итте. Мин үз-үземә: "Мин хаталанып чит кешенең кырына кердем һәм минем исемем үзгәрде. Ибраһим бине Әдхәм идем, үгез булдым. Әгәр барлык гөнаһларым аркасында Аллаһ Тәгалә минем гыйлемемне үзгәртсә, минем белән нәрсә булыр иде, дип әйттем. Рухел Бәян китабыннан. Нәсыйхәт. Кеше үзе очраган хәлләрдән дәрес алырга тиеш. Аллаһның тугры коллары шулай эшләгән. Ибраһим бине Әдхәмнең үз-үзен тотышы шуны күрсәтә. Адәм баласы тормышның һәр мизгелендә булган нигъмәтләрен, бигрәк тә иманын һәм гыйлемен югалту куркынычын истә тотып, хата-гөнаһлардан ерак булырга тырышырга тиеш.